Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатыба кайбер темалар турында. Шуп юк, әмма аның чыгарган өчен түләргә туры килә. Нур 3 кулланучылар гараж төзелеш җәмгыяте хуҗалары Гринта Шупчар региональ операторы белән талашалар. 2022 елның 1 гыйнварыннан минималь хезмәт хакы арта, ул ничә сумны тәшкил итәчәк? Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 194 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 8 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 9 декабрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 40,044 очрагы билгеле. Аларның 33,329-ы терелгән, 219-ы узган тәүлектә. Шуп юк, әмма аны чыгарган өчен түләргә туры килә. Нур 3 кулланучылар гараж төзелеш җәмгыяте хуҗалары Гринта Шупчар региональ операторы белән талашалар. Кооперативтан ай сайын 4 контейнер чыгаралар. Гәрчә бу күләм айлар җыелмаса да. Нур 3 гараж төзелеш ширкәте 90-нчы елларда төзелгән. Кооперативта 161 гараж бар. Рәис Владимир Иванов сүзләренә караганда, элек шуп чыгарган өчен түләү белән проблемалар тумаган. Алар Гринта төбәк операторы белән килешү төзелгәннән соң башланган. Шул вакыттан бирле кооперативтан ай сайын 4 контейнер чыгаралар. Хәер, монда бернинди ихтыяҗ юк. Я должен скомандовать людям, что ли, образно говоря, несите мусор, несите из дома мусор, который уже тоже оплачивается там. То есть 4 куба больших, для нас это не было такого в жизни никогда. Соответственно, на сегодняшний день мы еще пытаемся заключить договор с компаниями, которые занимаются переработкой мусора. Вот. Я так понимаю, что картон, пластик и все остальное у нас, они же будут забирать. Вот здесь вопрос, что у нас останутся только подметать, искать, кто там нехороший человек, образно говоря, поставив машину в гараж, пойдет домой, бросит бычок. Мы его подберем, бросим в этот вот одиночный контейнер. Ну, сколько надо бычков, чтобы наполнить вот этот контейнер? Шуп чыгару ешлаган билгеләнгән килешүгә ике якта кул куйдылар дип аңлаттылар безгә Гринта региональ оператор вәкилләре. Моның алдыннан барлык шартлар турында фикер алышында, шул исәптән Шупчар күләменнән чыгып чыгуларның оптималь саны исәпләнде. На настоящий момент договор с гаражным кооперативом НУР-3 заключен, подписан обоими сторонами. Однако руководство гаражного кооператива от выполнения своих обязательств по договору уклоняется, считает, что вывоз у них должен осуществляться по заявке и оплата, соответственно, должна быть по заявке. Однако после проведенных проверок региональным оператором было установлено, что члены гаражного кооператива размещают свои отходы на близлежащих контейнерных площадках, откуда отходы вывозятся, и, соответственно, услуга членам гаражного кооператива оказывается. В настоящий момент действующим законодательством предусмотрено для юридических лиц 2 способа коммерческого учета твердых коммунальных отходов, исходя из нормативов накопления и исходя из количества и объема контейнеров. Башка сүзләр белән әйткәндә, алар гараж кооперативы милекчеләренең үтенече буенча Шупчарны чыгара алмыйлар. Бөтен санитар таләпләр һәм төзелгән килешү кысаларында алып барыла. Яңа документ төзергә мөмкин, әмма бу проблеманы хәл итмәячәк дип аңлаттылар. Шупны чыгару сроклары закон белән расланган. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратырга онытмагыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp аша да юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939 301 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Хезмәт хакы минималь күләмен арттыру турындагы закон Россия Федерациясы президенты Владимир Путин тарафыннан расланган. Инде тиешле документ хокукый мәгълүматның рәсми интернет порталында урнаштырылган. Шулай итеп, 2022 елның гыйнварыннан минималь хезмәт хакы 13890 сумны тәшкил итәчәк. Исегезгә төшерәбез, агымдагы елда минималь хезмәт хакы күләме 12792 сумны тәшкил итте. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, беренче укылышта минималь хезмәт хакын 13617 сумга кадәр арттыру тәкъдим ителде, әмма икенче укылышта Владимир Путин күрсәткәнчә 13890 сумга кадәр үзгәртергә тәкъдим итте. Агымдагы елдан МРОТ медиан хезмәт хакыннан чыгып исәпләнә. 2021 елда МРОТ хезмәт хакының 42% тәшкил итә.
Тәнәфіссіз бір ялсыз 30 сағатлық эфир Көңіл радиосы радиомарафонға старт берді. Еш алып барушылар 2 тәулік бойы туры эфирда үзліксіз болашақ. Шол рәуішлі Көңіл радиосы 25 жыллық юбилейі алдынан Татарстан радиолары арасында рекорд қояшақ. Әлгі тәжірибе келесі юбилей елында Гиннесның рекордлар китабына кіру үшін әзірлік шарасы да болып тұра. Радиомарафон 9 декабрда ертеңгі сағат 7-де старт алды. Шол мезгілден алып барушылар 2 тәулік студиядан кетмейшек. Онлайн концерт, әңгәмәләр, бүләкләр ойнату, тыңлаушылар белән түрлі темаларға аралашу гадәти булмаган эфирның төп программасы. Татар телендә эшли торган радиостанциялар арасында беренче тапкыр менә шушындый зур күләмле радиомарафон үткәрелә. Марафон 60 сәгатьтән тора һәм инде ул әлбәттә Күңел радиосының 25 еллыгы уңаеннан уздырыла. 2022 елда біз инде рекорд қоярға жинабыз, 60 сәгатьтән артык эфир алып барырга. Татар эстрадасының танылган йолдызлары Илсаф, Илмир Нагыймов, Илшат Хамадиев, Руслан Кираметдинов, Зәринә Хасаншина, Рәдиф Зарипов бу көннең көтеп алынган кунаклары. Бик шундый җылы, рәхәт әңгәмә булды. Һәм инде Күңел радиосын әлбәттә һәммәгезгә дә гел күңел белән булырга, күңелне тыңларга, күңелле матур яшәргә инде без үз җырларыбыз, моңнарыбыз белән күңел аша сезгә җиткеребез, үзебезнең яраткан, йөрәк аша чыккан җырларыбызны. Алып баручыларны бигрәк тә төнлә үсендереп, дәрт өстәп, кәефләрен күтәреп торырга теләгән һәркем килеп уңышлар теләп китә ала. 92.6 FM яшьлегенә кушылырга онытмагыз. Камчатка ярларынан балық яңа ел бәйрәмнәре алдыннан шәһәр халкын һәм кунакларын соңгы тапкыр сөендерәм. 7 декабрьдән 11 декабрьгә кадәр Яршаллыда Иран көнчыгыштан диңгез деликатесларын сатып алырга мөмкин. Диңгез деликатесларының файдасы турында шиксез сөйләргә була. Бирдә омега-3 витаминнар да организмга кирәк булганның барысы да диярлек. Тик Камчатка ярларынан балық файдалыгына түгел, ул яңа ел өстәленең матур бизәге дә булачак. Балық безгә бик файдалы бит инде безнең возрастта. Омега-3 тәмле булыр дип өметләнәбез. Ширләр җире иммунитетны күтәрәбез. И настроение күтәрәбез бәйрәмнәр алдыннан. Сатып алыр алдыннан балыкны татып карарга һәм аның сыйфатын һәм тәмен белергә була. Аның файдалы үзлекләрен бәйрәмнәргә кадәр ничек саклау калу турында сатучылар сөйләячәк. Наша рыбка, она приготовлена из охлажденного сырья и готовится на натуральных опилочках, без добавления каптилина. Поэтому она очень полезна и вкусовые качества там сохраняются. Үзегезнең ерак көнчыгыштан диңгез деликатеслары белән сыйларга һәм 11 декабрьгә кадәр яңа ел өстәл өчен товарлар сатып алырга ашыгыз. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Агатин сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Аттестованная и аккредитованная лаборатория ООО АП «Надежность» проводит неразрушающий контроль сварных соединений радиографическим, ультразвуковым, магнитным, капиллярным методами, а также испытание прочности бетона. Телефон 70 76 20.